Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Бош мие контрольде әлмәтнең түрнәкләндерү медицинасы өлкәсендә зур алгарыш. Мы его цепляем, и благодаря вот этому данному устройству мы его поднимаем. Юн армия сафлары тулланды. 32 яшь әлмәтле ватанга тугрылыкка ант бирде. Юнармия – это всероссийское военно-патриотическое общественное движение, цель которого – возрождение старых добрых традиций, направленных на укрепление обороноспособности страны. Акыл спорты Чупайда Фәүзәр Закировны искә алдылар. Авылыбызның олы шәхесе Закиров Фәүзәр Шабик улы истәлегенә багышланган шашка шахмат ярышына җыелды. Әлмәт Үзәк район хастаханәсе баш миен стимуллаштыру һәм йөрішне торгызу өчен ире яңа җиһазлар белән тулыланды. Сәламәтлек саклау милли проекты ярдәмендә хастаханә төрле неврологик авыруларны һәм җәрәхәтләрне дәвалауга кардинал рәвештә үзгәртә торган уникаль аппаратлар алды. Сүз транскраниаль магнит стимуляциясе системасы һәм роботлаштырылган комплекс турында бара. У нас идет по нервно-мышечному волокну нейрон, и мы увидим моторный ответ. Әлеге система баш миенә кермичә, аңа йогынты ясауның алдынгы, куркынычсыз һәм нәтиҗәле ысулы. Магнит импульслары ярдәмендә аппарат баш мие кабыгы нейроннарының активлыгына йогынты ясый, күп кенә авырулар белән көрәшергә ярдәм итә. Инсульт, хроник авырту, мигрень, Паркинсон авыруы, депрессия һәм борчулы тайпылышлардан соң дәвалау һәм тернәкләндерү өчен кулланылачак. Төп өстенлеге процедураның авыртусыз булуы һәм сеанс вакытында табиб белән аралашу мөмкинлеге. Бу дәвалауны пациент өчен уңайлырак итә. В головном мозге активируется импульс. Баш миендә импульс активлаша һәм ул үзе йөрәчәген аңлый. Бу бик мөһим. То есть это очень важно. Икенче яңалык Валькбот роботлаштырылган системасы. Төрле неврологик патологияләрдән һәм хәрәкәт активлыгы бозулардан интегүчеләргә йөрү функциясен торгызу өчен билгеләнгән. Система инструктор-методист җитәкчелегендә эшли. Ул һәр пациент өчен индивидуаль программалар әзерли. Когда у нас паралитичный пациент, мы его цепляем, и благодаря вот этому данному устройству мы его поднимаем. Бу аппарат тез буынын гына түгел, аяк буыннарын да теркәп бара. Төгәлрәк һәм нәтиҗәлерәк тернәкләндерүне тәэмин итә. Әле берничә сеанс кына узган пациентларда белгечләр инде уңай динамика билгелиләр. Такие аппараты никогда не видел, только в фильмах. Это... Мин мондый аппаратларны бары фильмнарда гына күргәнем бар иде. Бик кызыклы һәм функциональ. Түзләре авыртканнар өчен генә түгел, умыртка сөяге сынудан интеккән кешеләр өчен бу бигрәк тә зур бәхет. Для них, да, это большое благо. Дәвала физкультурасы һәм тернәкләндерү залы булган көндезге стационар бу елның мартында ачылган. Хастаханәнең көндезге стационар бүлеге тулысынча модернизацияләнгән һәм неврологик пациентларны амбулатор һәм стационар тернәкләндерү өчен заманча җиһазлар белән җиһазландырылган. Бүген 3 декабрь илебездә истәлекле дата билгесез солдат көне. Бу көн ватан өчен гомерләрен биргән, әмма исемнәре билгесез калган барлык кешеләрне искә алуны максат итә. Бу мөһим көнне Әлмәтнең 50-дән артык укучысы һәм укытучысы, мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирина Павловская һәм сугышчан туганлык вәкилләре белән бергә шәһәребез һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар. Шулай итеп, ил каһарманнарын искә алдылар. 16-нчы мәктәпнең 32 укучысы бүгеннән Юн армия хәрәкәтенә керде. Билгесез солдат көне уңаеннан үткәрелгән чарада алар ант бирделәр һәм Юн армиячеләр булдылар. Тантаналы линейкадан соң яңа кабул ителгән Юн армиячеләр өчен батырлык дәресе үткәрделәр. Мы отдаем дань уважения каждому герою нашей страны и посвящаем этой памятной дате наше знаменательное событие – торжественную церемонию принятия в виде движения Юн армии.
Юнармия – это всероссийское военно-патриотическое общественное движение, цель которого – возрождение старых добрых традиций, направленных на укрепление обороноспособности страны. Harekatning tüp maqsadi yaş buunda Rossiya ham onun xolqlari tarixi, geroylar, ko'rinakli g'olimlar ham komandirlar bilan qiziqsinu uyatu. Harakatga 8-sinfdan olib 11-sinfga qadar tilagi bo'lgan har bir maktab o'quvchisi kira ola. Harakat a'zolari o'quvdan bo'sh vaqtda volontyorlik ishchanligi bilan shug'ullanishak. Madaniy ham sport choralarida, barliq patriotik choralarda qatnashacaklar. Товарищ подполковник, юнармейский отряд в количестве 32 человек торжественно клятвы приведены. Командир отряда юнармеец Махмурадов. Поздравляю вас с принятием торжественной клятвы юнармейца! Bugun 16 maktabning 32-8-sinf o'quvchisi yunarmeychilar safına kirdi. Ham o'zlari uchun yangi yo'l boshladi. Yunarmeychning ontin Yunarmiyaning jirli shtabi boshlig'i zapasdagi podполковник Евгений Еланский qabul etdi. Должно повыситься чувство ответственности. Во-первых, это учиться, еще раз учиться. Соответственно, Javoblik hissi ko'tarilgan tiyish birinchidan. Bu o'quv bizning g'oyat zo'r elimizni saqlovchi bo'lu, javobli gражданlar bo'lu, vatanni ham ota-onani, tarixni yoratu, tarixni bilu. Ham Yunarmeychiga olganda shunday bir punkt bor. Armiyaga eng yaxshilarini qabul etib bo'la. ну, есть такой пункт, что в юнармии принимаются только лучшие. Ant bergandan so'ng yigitlarning har birisi beretlar ham Yunarmeyets taniqligi oldi. Maktab kollektivi o'quvchilarini Yunarmiya butun Rossiya harbiy patriotik harakati safına kiruv bilan qutladi. Tantanali ilishdan so'ng yangi safga kirganlar uchun botirlik darsi o'tkazdilar. Onda bizning geroylarning botirliklari turida so'zlashdilar. 4 yil davomida Yunarmiya harakatida aktiv ish olib boruvchi Liliya Ismag'ilova da bugun aligi chorada. Юнармия мне очень нравится, так как я считаю, что это развивает в детях патриотизм, прививает любить свою родину и гордиться своей родиной. Также на парадах 9 мая я тоже участвую. Командиром была в прошлом году. Очень понравилось. Алса Ахмаджанова, Рамиль Базартинов, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Геракл бокс клубына йөрүчеләр бер юлы 4 җиңү алып кайтканнар. Әлмәт көрәшчеләре Татарстан беренчелегендә һәм төбәкара ярышларда иң яхшылары булганнар. Төрле авырлык категориясендә егетләр Казан, Түбән Кама һәм Бөгелмәдә иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткәннәр. Боксчыларның тренировкаларында безнең төшерү төркемедә булды. Bu җиңүләрне яулау өчен көрәшчеләрнең зур эше һәм ихтыяр көче тора. Көрәшчеләр әйтүенчә, спортта иң мөһиме махсус физик әзерлек. Бу исә физик күнегүләр, максималь тизлектә башкарыла торган тизлек көч күнегүләре, авырлык күтәрү, чыдамлыкка күнегүләр комплексы. Геракл клубы көрәшчеләре тренировкаларга бик җитди карыйлар. Аларның һәрберсе спортта профессиональ үсешнең тырышлыкка бәйле булуын аңлый. Подготовка – это основной залог победы. То есть какая подготовка, такая... Әзерлек җиңүнең төп ачкычы, ягъни нинди әзерлек шундый җиңү. Шуңа күрә залда бар көчегезне бирмәсәгез, тренерны тыңламасагыз, җиңү өмет итмәсәң дә була. Ярышларның иң авыр этабы нәкъ менә әзерлек. Күргәнегезчә, мин Казанда ярышларда булдым. Уңышлы булды. Подготовка как раз таки. Соревнования прошли в Казани, как видно, успешно. Бүген Геракл бокс клубында 7 яшьтән 16 яшькә кадәр 200-дән артык укучы йөри. Тренер-укытучы Марсель Агазарян билгеләп үткәнчә, клубта тәрбияләнүчеләрнең һәрберсе авырлыкларга әзер булырга тиеш. Чөнки җиңел тренировкалар бездә узмый ди ул. Ләкин практика күрсәткәнчә, нәкъ менә шундый әзерлек зур нәтиҗәләргә һәм җиңүләргә ирешергә ярдәм итә. Это не так просто соревнования и не такие простые соревнования. Бу гади ярышлар түгел, алар бик катлаулы. Барысы да Татарстан җыелма командасына керергә тели һәм барысы да Идел буе федераль округында катнашырга тели. Шуңа күрә анда бик кызу ярышлар уза. Там очень жарко. Тәрбияләнүчеләр Димит Изотов һәм Александр Викентьев Татарстан Республикасы тренерлары истәлегенә төбәк ара турнир призерлары булганнар. Бу егетләрнең беренче генә җиңүләре түгел. Нас здесь учат драться, защищаться. Безне монда сакланырга, көрәшергә өйрәтәләр. Тренерлар һәм ата-аналар безнең өчен бик борчыла һәм ярдәм итә. Тренеры и родители переживают за нас. Они поддерживают нас. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Баланы шашка уйнарга өйрәтү кыен түгел, шахматка өйрәтү катлаулырак. Яхшы укытучы булса гына ди Чупай авылында узган шахмат турниры оештыручылары. Авылдашлары Фәүзәр Закиров нәкъ шундый укытучы булганда, остазларын искә алу уңайыннан узган шахмат уеннарында без дә булып кайттык. Менә бүген без шушы мәхәббәт бинага авылыбызның олы шәхесе
Закиров Özер Шафик улы истәлегенә багышланган шашка шахмат ярышына җыелдык. Спорт очрашу Фәүзәр Шафик улы истәлегенә 8нче ел рәттән үткәрелә. Ул күп кенә бала чагында да, яшьтәшләренә дә шахматка мәхәббәт уята иде дип бала чагын исенә төшерә укучысы Мөнәвир Закиров. Вот он нас водил в этот шахматный клуб, учил играть. Вот смотрите, уже 8 лет. Отец у меня с ним вместе играл. Вот. 34 шахматчының һәр кайсысы мавыктыргыч уенга зур җаваплылык белән карый. Сабыр гына һәр адымын алдан уйлап ясый. Ригель Садриев бу турнирда туган көн котлауларын кабул итә. 88 яшен ул яраткан уенын уйнап каршыларга булган. Миңнебай авылының гамәлдәге чемпионы 10 яшеннән үк бу спорт төрен үзләштерә. И вот начал как играют, как... Китаптан укып өйрәндем, уйнау серләрен, нинди комбинацияләр булганын, хәтта оттырсам да бер кайчан да күңелем кайтмады. Ну, вообще, я когда проиграл, я не очаровался никогда. Спорт очрашуы йомгаклары буенча иң яхшыларына истәлекле дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Мира спорт комплексында Әлмәт шәһәренең мөмкинлекләре чикләнгән затлар арасында ботчы буенча ярышлар узды. Бирдә балалар һәм олылар катнашты. Ботчы буенча ярышлар 9 спортчыны берләштерде. Барыннан да элек мондый формат үз сәләтен бәяләргә, һөнәри планда үсәргә мөмкинлек бирә һәм кешенең, бигрәк тә балаларның үз бәясен күтәрә. Самое главное это Иң мөһиме үзеңне ни беләндер мавыктыру, мәсәлән спорт белән, ягъни актив тормыш рәвеше алып бару кирәк. активный образ жизни. Бу спорт түрі координация һәм кондицион сәләтләрне үстерүгә, физик культура белән мөстәкыйль шөгыльләнүгә, мотивация тәрбияләүгә, ял тренировкалар эшкә сәләтлекне арттыруга ярдәм итә. Алексей Гордеев 4 ел инде ботчы белән шөгыльләнә. Бу спорт түрендә физика һәм математиканы да аңлау кирәк ди ул, чөнки уенның нәтиҗәсен күз белән үлчәү мөмкинлеге хәл итә. Мне не то чтобы нравится, а он мне необходим. Миңа актив тормыш рәвеше ошый дип әйтеп булмый. Миңа бу сәламәтлегем торышы буенча кирәк. Җәрәхәт нәтиҗәсе. Әгәр мин аз хәрәкәтләнсәм, хәлем начарая. Шуңа күрә мин ярышларда һәм төрле иҗади фестивальләрдә дә актив катнашам. Творческие какие-то фестивали участвую. Әлеге чара ярдәмендә спортчылар социаль тәҗрибә алалар, яңа кешеләр белән танышалар, үзләренең күз аллауларын киңәйтәләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат, хәзер сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.